Алтын төсле юбилей ул кеше гомерендә ниндидер бер сызык узгандай гомерне икегә бүлеп куйган сыман тоела. Яшьлек чоры инде үткән, ләкин картлыкка да әле бик ерак дигәнне дәлилли. Бу вакыт бар тормышка да нәтиҗәләр ясап, гомернең бушка узмавын бүген 17 март көнне хөрмәтле милләттәшебез Аблязова Галия Илдус кызы да билгеләп үтәчәк. Ерак Санкт-Петербург шәһәреннән Иске Кулаткага якыннары кайын апасы Фәүзия Адельшевна, аның кызлары Эльвира, Руфия, киявләре Рафик, Альберт, оныклары Альбина, Захар иң җылы теләкләрне бәйләмгә төреп, безнең тапшыру аркылы сезгә җиткерәләр. Мин энем өчен һәрчак тыныч, чөнки ул искиткеч хатын-кызны үзенең хатыны итеп сайлаган бит. Галиябез ул минем үз сеңелем сыман бик якын. Аңа минем бөтен серем дә, зар-моңнарым да сыя. Анардан бик күпләре үрнәк тә алала. Чөнки ул сөекле хатын, газиз әни үрнәге дә. Өстәвенә, ул туганлык хисләрен саклап яши алучы алтын кешебез. Без аны бик яратабыз. Кунакка кайтканда да ул бары җылы күңеле, ачык йөзе белән каршы ала. Я Раббым, бу мөнәсәбәтләребезгә күз тидермик. Алда да шушылай туганнардай аралашып яшәсә идек. Ихлас күңелдән сине, Галиябез, юбилеең белән котлыйбыз. Син гүзәл хуҗабикә, һәр чак ашың пешкән, керең юган, никадәр генә авыр булып, җитәкче вазифасын башкарсаң да, гаиләңә гомере буе вакыт калдырасың. Сезгә бәхет һәм иминлек телим. Нык гаилә булсын. Анда ызгышлар һәм аңлашылмаучанлык булмасын. Көн сайын елмаю һәм җылылык белән өегез тулсын. Бөтен авырлыкларны бергә узыгыз. Кулыгызны кулга тотып гомер юлларын үтегез. Барысы да яхшы булсын һәм бер кем дә моңа комачаулый алмасын. Бүген котлап кадерлемә бары шатлыклар телим. Гомер буе аның хакта тик мактап кына сөйлим. Галиянең килеп җитте юбилее алтын төсле. Үзе бик гүзәл кеше ул, ары күңел, төп сүзле. Киленебезне туган көне белән котлыйм теләп изге теләкләр. Бүген бәйрәмеңдә бик күп булыр чәчәкләр дә, матур бүләкләр. Энем өчен җаным тыныч минем, бәхете бар сине сайлаган. Туганлашырбыз кайчандыр диеп кем соң элек җаным уйлаган. Гомереңдә бары шатлык телим, уңышлар сине көтсеннәр. Әгәр булса синең кайгыларың, алар бар да ерак китсеннәр. Хөрмәтле Галия Илдусовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны якыннарыгызның музыкаль бүләге буларак кабул итеп алыгыз. Чәчләргә узганнар бәс булып сарса да, буыннар кайчакта арса да, талса да, һәр вакыт яшь булып калыр күп бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Әй, узды бездән дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кай вакыт башларны исәк тә, һәр вакыт мугҗиза көтәр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.
Оныклары сөйсәк тә, күңелнең бар назын аларга бирсәк тә, картаю белмәс күк бер кайчан бу йөрәк гомернең көзенә иртәрәк димәк. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гөл сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гөл сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Гөл сөеп сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.